Исәнмесез, Фарсил абый. Исәнмесез, саумысыз, шикәрмесез, балмысыз. Фарсил абый, без менә Сабантуй журналының балалар студиясендә. Безнең журналда Балачак әдипләре дигән э, рубрика, сәхифә бар. Һәм без сентябрь санында э, Фирая апага багышларга булдык. 5 сентябрьдә аның тууына 75 ел. Э, менә безнең журнал укучыларны аның тормыш юлы, иҗаты белән таныштырып китсәгез иде. Аның тормыш юлы, иҗаты турында озаклап сөйләргә мөмкин булыр. Мин кыскача гына әйтеп китәргә мөмкин. Туды ул, ә сез әйткәнчә инде 5 сентябрьдә Әтнә районының Мамыш дигән авылында дөньяга килде инде. Менә шуннан соң инде университетка укырга керде, кечке мәктәпне бетерде башта. Фарсил абый, Фирая апа безнең кайларда эшләде? Университетны төгәлләгәннән соң иң беренче чиратта эшләде бер ел укытучы булып, 13 урта мәктәптә Казанның укытты. Аннан соң инде шуннан ук икенче елны ук Татарстан китап нәшриятына эшкә килде. Татарстан китап нәшриятында төрле редакцияләрдә соңгы көннәренә кадәр шунда эшләде соңыннан инде. Менә эшләгән җирләре аның укытучы да һәм шул вакытта китап нәшриятында. Башка җирләргә сугылып йөрмәде башка. Иҗат белән кайчан шөгыльләнә башлый? Кайчан аның беренче шигырьләре языла? Аның инде мәктәптә укыганда ук, мин өйләнгәнче, килгәнче үк, аларның авылына килгәнче үк инде яза иде, шигырьләрен бастыра иде. Татарстан яшьләрендә, Яшь ленинчы, аннан соң район газетасында, Әтнә районының, Арча районы газеталарында күп басылды аның ул вакытта инде. Мәктәптә укыган вакытта ук, әле 10 классны тәмамлаганчы ук басыла башлаган. Ну, наверное, шул бер 7-8 яшьләрендә үк яза башлагандыр ул. Аннары э, менә мин аның шигырьләре белән танышып чыктым. Өлкәннәр белән беррәттән ул балалар өчен дә шигырьләр иҗат иткән. Э, аның э, бик тә кызыклы шигырьләре, анда вакыйгалар, ул сюжет анда менә аның Айнур исемле малайга башлаган багышланган шигырьләре дә байтак шактый. Ул вакыйгаларны, сюжетларны кайдан ала иде? Тормыштан инде төрле урында очрашкан вакытта, билгеле, Айнур дигән китабында чыккан Айнурның психологиясенә карап, аның тотышына карап, инде шуңа детальләрне эләктереп ала иде һәм инде яза иде шигырьләр ул вакытта. Айнур дигән. Аннан соң Бака туе дигән балалар өчен чыкты ансы. Бака туенда да шулай ук инде без нигә Болынлыкка баргачтын, күл буенда утырганда исенә төште дә беренче шигыре. Шуннан соң инде бакалар турында гына түгел, ә гомумән табигатькә багышланган китап булып чыкты ул шуннан инде. Бик зур рәхмәт сезгә, Фарсил абый. Сау булыгыз, исән булыгыз. Сезгә дә, эшегездә уңышлар телим. Бәхетле матур көннәр насыйп булсын. Амин.